Безнең халкыбыз бердәмлектә булсын дип, шушы безнең кардәшебез үзенең өмерен куйды. Аллаһның рәхмәтендә булсын дип, догаларыбызны кылырбыз. Иншалла. Мөхтәрәм җәмәгать, һәркайсыбыз барчабыз да беләбез, бу дөнья фани икәнен. Бу дөнья фани булганнан без үзебезнең өмеребезне нәрсә өчен яратылганны барыбыз да белергә тиешле. Качанга без әле барчабыз да беләбез. Бүген шушы кардәшебез бире иртәгә кем икәнне без белмибез. Без үзебезнең ибадәтләребезне үтәп, Аллаһның кушканнарын үтәп һәм дә тыйганнарыннан тыелып үзебезнең өмеребезне үткәрергә тиешләр ахирәттә өчен иншалла. Шуларга карата барчабызда да мөрәҗәгать итәбез. Әлеге шушы итә без барча шушы кардәшебезне барчабыз да белә идек. Шәһәрдә торса да авылны сөйли, әти-әнисенең йортын, әби-бабасының йортын һәм дә шушы үзенең ибадәтләре белән шушы көнгә җиткерде. Һәм дә җәмәгать һәркайсыбыз да белмибез, хата кимчелекләребез булганны. Шуларга карата әлеге мәүҗүд мөмкиндер, әлеге нинди аның да хата кимчелеге булырга. Без барчабыз да бу дөньяда бәхил булырга кирәк. Һәм дә шушы бәхиллек белән без әлеге үзебезне җәннәткә якынайтырбыз иншалла. Бәхил микән без барчабыз да шул бәеттән?